Assalamu alaikum, muhtaram millatdoshlar. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Акыл яшьтә булмас, башта булыр ди халкыбыз. Бүген нәкъ менә шундый гыйлем туплау, мәгърифәт алу көне. Бәйрәмгә тиң җомга иртәсе нурлы мөбарәк булсын. Барыгызга да хәерле көннәр теләп тапшыруыбызны башлыйбыз. Бүген 24 гыйнвар, бер атнадан февраль башланыр. Кыш кими, көннәр озыная, кояш чыккан сайын кайф күтәрелә. Әнә шундый оптимистик уйлар белән бүгенге чыгарылышның кунакларын игълан итик. Студиябызда кунакта Казан Нуры мәчете имамы Алмаз хәзрәт Мөхлисов булачак. Аның белән ырым-шырымнарга ышану ярамаганлыгы турында сөйләшербез. Экскурсовод Наилә Ханбикова белән Казанга килгән туристлар хакында фикер алышырбыз. Чувашстан Республикасы татарларының Казандагы җәмгыяте рәисе Фәнис әфәнде Чабатов чираттагы күркәм чара турында бәян итәр. Казан Федераль университеты доценты Илхам Фатахов белән Накый Сәнбәтнең иҗаты хакында сөйләшербез. Республика наркология диспансерының баш табибы урынбасары Чулпан Бәдретдинова белән снюсларның зарары хакында сөйләшербез. Бүген безне менә шундый очрашулар көтә. Хәзер инде сезгә тәкъдим итәсе видеозмаларның кайберләренә кыскача күзәтү дә ясап алыйк. Җомга вәгазы сәхифәсендә Сәйдә Абыстай Аппакова акыллы хатын булуның серләрен ачар. Балтач районының Бөрбаш авылында ир балалар пансионаты эшләп килә. Биредә дәресләр татар телендә алып барыла. Монда тирәк күрше төбәкләрдән дә тәрбияләнүчеләр килә башлаган икән. Сания апа Ибатуллина мөнәҗәтче ханым. Күңелемә тезмә юллар килеп тора. Бәйтләр дә чыгаргалыйм ди. Күңелем моң белән тулы Сания апа. Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә эссе һәм кайнар сүзләренең стилистик аермаларына тукталырбыз. Бөрбаш авылында инде елдан артык үзенчәлекле пансионат эшли. Биредә районнан гына түгел, хәтта башка төбәкләрдән дә килгән малайлар белем ала. Мәчеттә ислам динен нигезләрен өйрәнәләр, дөньяви фәннәрне Бөрбаш урта мәктәбендә укыйлар. Пансионатта башлыча татар телендә белем бирелә. Башка җирләргә керү җиңел булачак, балаларга дини белем алу йөзеннән диләр. Мәчетне дөресрәге пансионатны оештыручылар һәм шулар исәбендә Җәлил хәзрәт Фазлыев та бар. Чөнки алар динне дә менә биредә укыган вакытта ныгытып өйрәнәләр ди. Балтач районы Бөрбаш авылында мөселман ир балалар пансионаты 2018 елның күзендә эшли башлый. Аның төп иганәчесе Ярдәм фонды. Идея авторы шушы авыл имамы Җәлил хәзрәт Фазлыев. Бүген биредә 16 бала тәрбия ала. Узган ел Татарстан балалары гына булса, быел инде безнең Чувашиядән бер бала бар, Башкортстаннан бар, Астрахан өлкәсеннән бар, Оренбургтан да килеп карап киттеләр. Менә әйтеп, географиядә бераз киңәя инде. Biz балаларның татарча белүеннән белән бергә мәктәптә укуларында бик тикшереп алабыз инде. Пансионатка без көндез килдек. Балалар бу вакытта мәктәптә. Экскурсияны Җәлил хәзрәт үзе үткәрде. Пансионатта яшәү, туру өчен барлык шартлар да бар. Укырга килү өчен төп шарт татар телен белү. Чөнки мәктәптә барлык фәннәр дә татар телендә укытыла. Шуңа күрә 5нче сыйныфтан килү яхшырак. Сайлап алганда әдәп-әхлак ягына да зур игътибар бирелә. Сәламәттән дә таза акыл һәм сәламәт рух. Аны ныгыту өчен махсус бүлмә бар. Yol итү бүлмәсендә торасыз. Монда менә массажный креслолар безнең бар, велотренажер бар. Монда алар yol итәләр, шахмат уйный алалар. Менә шундый yol итү бүлмәсе инде ул. График буенча балалар монда кирип чыгалар, менә массажный креслога көнгә бер тапкыр кирип, алар инде сәламәтлек өчен аларга ул файдалы. Әле алга таба пансионат тирәсендә чаңгы юлы, шугалак ясау хыялы белән йөриләр. Балаларга дәрес әзерләү өчен махсус бүлмә каралган. Биредә өстәмә татар теле дәресләре дә үтә. Илебезнең төрле төбәкләреннән җыелган тәрбияләнүчеләрнең телне белү дәрәҗәсе төрлечә. Дин, әдәп, әхлак дәресләре Бөрбаш мәчетендә уза. Аларны шушы җирлеккә күчнеп кайткан мөгаллим Нуршат Муллагалиев үткәрә. Олы кызыбыз беренче класска укырга барадыр. Аңа без мәктәп эзләү белән бик мәшгуль булдык. Әйбәт мәктәп булсын, тәртипле булсын дип инде. Шуңа күрә теге авыл мәктәбе кулайрак күрдек, авыл мәктәбен. Теге татар телендә юалмый, татар телендә дә дәресләр алып барыла, теге тәртип ягыннан да, аннары баланы контрольдә тоту өстендә дә һәм инде теге бала үзе тышка чыгып уйный ала, үзе теге дусларына үзе бара ала монда теге ул яктан теге авылдагы булган саф һава да, чиста су да дип әйтик, балага уңайрак булыр дип инде шундый фикергә килдек инде без.
Пансионатта тәрбияләнүчеләр дөньяви белемне Бөрбаш авылы мәктәбендә башка балалар белән бергә үзләштерә. Мәктәп яңа, якты, иркен. Ул 2012 елда ачыла һәм районда иң соңгы төзелгән мәктәпләрнең берсе булып тора. 3 авылдан биредә 130 бала белем ала. Менә бу балалар белән инде башта эшләү безгә шактый авыррак булды. Чөнки бөтен рус җирлегеннән килгәннәр, күбесе русча сөйләшеп, татарча аңлыйлар, ләкин русча сөйләшәләр, менә дәресләрне аңлатуга бик авыр буладыр. Хәзерге вакытта инде менә бик уңай, бик җайлы. Алар инде чын татарча сөйләшә, аралаша, дәресләрне аңлый алалар. Чаллы шәһәреннән килдем. Мин монда килгәнче татар телен начар белә идем, хәзер инде өйрәнәм. Мине монда әтиәниләр алып килде. Без миңа әйбәт яхшы гыйлемле мәктәп эзлиек. И менә шул пансионатка эләккән идек. Шуны карадык та безгә бик ошады һәм мин шунда калдым. Мин Башкортстаннан килдем, шәһәр Агыдилдән. Мин я кайтам каникулда. Беренче шәридә бик сагындым, хәзер привык. Без башта мәктәпкә барабыз, укыйбыз, яхшы билгеләр алабыз, кайтабыз пансионатка, эшләрен эшлибез. Аннары буш вакытта без уйныйбыз, аннары безнең дин дәресләре була. Укытучылар, пансионат хезмәткәрләре тәрбияләнүчеләрнең ата-аналары белән һәр вакыт элемтәдә, ләкин тәрбияләнүчеләргә пансионатта вакытта телефон, смартфоннарны кулланырга ярамый. Безнең беренче шәрикътә безнең бер ударникта юк, беренче уку елында. Менә быел инде безнең 6 бала 4-кә 5-кә генә укый. Аллаһка шөкер, берсе 3 фән буенча, берсе 1 фән буенча районда урын алып кайтты, берсе менә Казанда да призда урын алып кайтты. Пансионат тәҗрибәсе белән башка районнар һәм төбәкләр дә кызыксына булып чыкты. Кыз балалар өчен дә бер баштагы сыман пансионат булса икән дип теләк белдерүчеләр дә бар икән. Мәдрәсәгә алар инде әзерлекле булып барачаклар. 9 классны бетереп киткәннәре, инде 11-гә кадәр монда укыганнары, әгәр теләге булса, без инде менә читтән торып алар Балташта 1000 еллык мәдрәсәнең бүлегендә укыйлар. Аның дипломын алып, алар Топтары Россия Ислам институтына да барып керә алачаклар инде. Аннан соң бит инде бүген менә татар теле дигән мәсьәлә килеп туды. Безнең менә мәктәптә бөтен фәннәр татарча укытыла. Безнең балаларыбыз инде моннан татар телендә әйбәт кенә белә торган, сөйләшә торган булып чыгачаклар инде. Безнең имамнарның бит татарча сөйләшә белүе дә бүген мөһим. Бөрбаш авылында урнашкан пансионатның үз алдына куйган максатлары изге, планнары зурдан. Киләсе уку елында алар үзләренә яңа тәрбияләнүчеләрне көтә. Халкыбыз мәкалләрен искә төшереп алыйк. Акыллы хатын хәзинә. Хатын киңәше ханга ярый. Атың начар булса да, хатының яхшы булсын дигән борынгылар. Нинди күркәм сүрәттә гүзәл итеп әйтелгән. Безнең күренекле дин галиме Риза Кази Фәхретдин дә булай дигән, гаиләнең нигезе терәге тәрбияле хатын дигән. Нинди була икән соң ул тәрбияле хатын? Әйдәгез Сәйдә абыстай Аппакованың вәгазен тыңлап карыйк. Сезнең 4 төрле вазифагыз булырга тиешле яшьләр. Беренчесе чиста, икенчесе пөхтә, өченчесе ару, дүртенчесе артистка булу. Артистка булу кадәр чистаны кирне теге тимер килен җуа диләр инде. Машина җуда инде. Хатын-кыз үтүкләмиме, урнына урнаштырырга кирәк. Менә мин 85 белән барсам да, әлхәмдүлилләh, җүләр үзен мактарды. Бер әйберем урнашкан һәрберсе дә урнашып куелган. Бу 3 яшеннән бара, ата-ананың тәрбиясеннән. Инде хәзер аруны белергә тиешле. Машинада 3 мәртәбә кирне шайкый. Кул белән җусак үзебездә 3 мәртәбә кимендә шайкарга тиешле. Ә менә артистка булу булса, азрак авыррактыр инде. Бусы нәрсә икән? Кайнатам буны өйрәткәнне. Хатын кызның тавык эшенең 100%-ның 50%-ын иреңә бүлеп бирә белә торган сценарийны төзү. Менә. Ә безнең хәзерге вакытта көне барның төне бар дигән кебек, хатын кызны төнлә белән уятсаң, уянгач мин кая икәнсең дип аптырап тора ул. Исем фамилиясын сорасаң да әйтә алмый. Шундый ул арган була. Кырчаңгы ат фасонына әйләнгән була. Ә хатын кызда бит чүп чиләге түгел. Аңа да хөрмәт кирәк.
10 елга аның сәламәтлеге түзә. Кайнатам шулай дейді. Балам, былай эшләсәң, 10 елга түзәр сәламәтлегең, аннан соң минем улым ауру хатын белә торыр. Шуңа күрә иреңнең 50% эшеңне иреңә бүлеп бир дип өйрәтәдә. Ничек менә шуңа барам инде, әйе. Ничек әти тыңламый бит ул дигәшеннән өйрәтим әле мин сине ди. Әйдә, әти өйрәттем. Яшәң инде ул чагында мотор киенгәннәр инде, беретка киям инде җәен кышын. Аның төсендә галстук шикелле косынка инде муенда. Синди башта сумкаңны тотты. Әйдә, җаным, кибеткә чыгып кирик әле дип әйтте. Аннан соң ди, подъездыгызга чыгып биткәндә ди, биретканың астыннан шәчләреңне битеңә тартып төшерде. Шуннан мен җаным сумканы гына тотып тор әле, шәчләремне рәтлим дип әйтте. Шәчләреңне рәтләп бетергәченнән подручка ал, иреңне әкият сөйлә дә, башка сумка күтәрмә диде. Без үзебез гаепле хатын-кыз. Ир кайтканчы бөтен эшне эшләп бетерергә тырышабыз. Тирлибезме, арабызмы, анда безнең эшебез юк. Ир кайтканда эшебез булсын, бетсен, идән җуылсын, ашы пешсен, баланың дәресе карасын, бөтенсендә. Хатын-кыз эшли дә. Эштән кайткач ашын пешерә, баласының дәресен карый, мәктәбенә карый, кирен юа. Шуннан соң хәзер күбрәк яшьләргә булай өйрәтәм инде. Менә сез ашыгызны пешерегез, табынны хәзерләгез. Вады итеп, үзегезчә матур итеп хәзерләгез. Менә шул табын хәзерләгән вакытта балалар хәзерләргә тиешле. Ана түгел табынны. Тарелкалар куя алалар. 3 яшендәге бала кашыкларны да куеп чыгала. 7 яшенә кадәр бала 3 яшендә алганны 7 яшендә ныгыта. 7 яшендә инде бала әти-әнигә тулысынча үзе булдыра алган хәтле эш эшли башлый. Тарелкаларына да куйдылар, бөтен нәрсәне куйдылар. Шуннан 2 урындык куегыз дим. Тәрәзә ягынарак куегыз, көхнәдә сөялеп утыра торган иреңә, үзеңә дә сөялеп утыра торган урындык. 2 арага такта фанер куегыз, икмәк куегыз һәм пычак куегыз. Ир кайтып утырам гына дигән чагында үзең урындыкка сөялеп китте, әйт: "Эй, җаным, икмәк киселмәгән иш" дип. Менә монда ялгыш җибәрә хатын-кыз. Икмәкне кисмәгән мен битте. Икмәкне бала да кисә ала, ир дә кисә ала. Шул вакытта әйтә инде хатын: 3-4 кенә телем икмәкне кисеп куйсана, җаным ди. Бу утырмады бит әле. Шул баскан кийинчә 3-4 кисәк икмәкне кисте инде. Әйтерсеңле хатынына коттедж салып бирде. Аның кыяфәт шулай була. Менә шушыннан башланып китә ул 50%-ның берничә проценты. Без хатын-кыз кайта да аш салып җибәрә инде. Аш өлгергән чагында ир кайта, кулы буш инде. Тәрбия алмаган хатын мыгырды инде, әйтә инде. Булай ди. Магазин тирәсеннән кайтасың инде, хлеб алып кайтмыйсың, бөтен эш миңа инде, менә бөтен эшне дип. Алай дип әйтсә, мин дә тыңламыйм инде. Хәзер икмәкне бар алып кайт дип кычкыра инде бу моңарга. Акыллы хатын, тәрбия алган кыз бала хатын хәзер булай ди. Барса җаным, икмәккә генә чыгып, кибеткә генә чыгып кирсәнә, мин ашны пешерә торыйм әле ди. Бер үк мәсьәлә, икесе ике төрле әйтелгән. Менә ни өчен кирәк ул балаларыбызны тормышка хәзерләү. Хөрмәтле тамашачылар, кунакханәбезгә рәхим итегез. Студиябездә кунакта Җомга көненең мөхтәрәм кунагы Казан Нуры мәчете имамы Алмаз хәзрәт Мөхлисов. Хәерле көн, хәзрәт, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Һәр барчабызда хәерле җомга иртәләре булса иде. Хәерле көннәр иншалла. Иң беренче сүзебезне башлыйсыбыз килә, соңгы вакытта халык арасында таралган бер ялгыш фикер, ул да булса җаннар күчеше турында. Ислам тәгълиматы менә бу мәсьәләгә ничек карый? Инде безгә фэншудан, йогадан кергән ниндидер йогынты белән бәйледер мөгаен. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, менә жан мәсьәләсенә килгәндә, ул һәрбер кешене кызыктыра торган әйбер. Һәм моның турында Коръәндә дә шундый мәгълүмат бар. Жан турында әз мәгълүмат бирелү турында. Чөнки жан ул теге дөньяда булган матдәләрдән түгел, Аллаһ Тәгалә аны яраткан һәм жанның инде ислам дине буенча караганда аның төсе дә юк, аның урыны да
юк, ләкин мигдары да юк. Жан һәрбер кешедә, һәрбер жан иясендә бар. Һәм инде әгәр кеше диннән яраграк булса, дини тәгълиматтан ярак булса, ул башка тәгълиматлар белән кызыксына башлый, башка диннәр, башка ырымнар белән кызыксына башлый. Һәм кайбер диннәрдә әйтәләр, рекарнация дип әйтәләр, инде бер тәннән кеше үлгәннән соң икенче кешегә, хәтта хайваннарга да керергә мөмкин икән дип әйтәләр. Ләкин инде ислам дине буенча без беләбез, жан ул бер тәнгә бер мәртәбә бирелә, һәм инде үлгәннән соң ул икенче кеше яки хайван тәненә керми. Алар бер махсус урында кыямәт көненә хәтле саклана, бу барзах дип атала. Алар кире тәннәргә кайтмыйлар инде, әгәр Аллаһ Тәала теләмәсә. Ул муҗиза йөзеннән булган, кайбер пәйгамбәрләр үлгән кешеләрне терелткәннәр Аллаһның рәхмәте белән. Бу инде искәрмә рәвешендә генә булган. Шуннан да бик кызыклы күзәтүләр. Менә аннан халкыбыз безнең андай әйберләргә бик тә инде дикъкатле, бик игътибарлы, кайвакыт кирәгеннән артык. Менә Корбан сөягенә карата да шундый мөнәсәбәт бар. Аны имештер этләргә ашатырга ярамый, аны имештер аерым җирдә генә күмәргә кирәк икән. Менә хөкеме ничек дөресе? Әлбәттә, менә бу сорауга килгәндә, кыска гына әйтеп әйткәндә, инде мәсәлән, Корбан мәсьәләсендә Корбанның бит процессы дип әйтик инде, изге аның Алла ризалыгы өчен дип Корбан чалуыбыз һәм аны мохтаҗларга, туганнарга таратып, аларны шатландыру. Һәм Коръәндә дә әйтелгән, аның теге каны да, ите дә Аллаһ Тәаләгә ирешми дигән. Аллаһ Тәалә сезнең тақвалыгыз, Аллаһка ышануыгыз, Аллаһ Тәаләдән куркуыгыз ирешә дигән. Шуның өчен аның инде сөякләре изге дип әйтеп булмый. Шуңа күрә инде этләргә дә бирә алабыз һәм башка урыннарга да куя алабыз. Күрәсең, аның кадерсезләп йөрмәү турында гына сүз бар. Ул чөнки бераз хөрмәт дизеннән инде шул тугы кадерсезләмәү дизеннән изге дип артык изгеләштерергә ярамый инде. Алмаз хәзрәт, безнең көндәлек тормышыбызда да ырымнар аз түгел, ырымнарга ышанучылар шактый күп. Күп вакытлар инде безгә хумачаулап та куя. Менә мәсәлән, безне кичкенәдән өйрәтәләр, балаларны гадәттә ашаганда аягын селкеп утырма, шайтан балаларын атындырырсың дип, и янына кайын утыртырга ярамый, гаиләгә кайгы килә дип тә әйтәләр. Без инде менә буларны ишетеп үсәбез һәм үзең теләсәң, теләмәсәң дә шулай була күрмәсен тагын дип, куркып шуны эшләүдән тыелып каласың. Дин ягыннан караганда, менә буларның нигезе бармы? Дин белән бәйләнеше бармы? Бу әйберләрнең күбесенең нигезе юк. Күп әйберләр инде теге кешенең үзенең уйдырмасы, яки бу хәтта мәҗлеслектән калган гадәтләр дә булырга мөмкин. Шуңа күрә инде әлбәттә иң беренче динебезне өйрәтик. Дин ул авыр түгел, кайсы вакытта без үзебез авыр айтабыз, шул ырым-шырымнар, кирәкмәгән гадәтләрне истибез дә, диннән икән дип әйтә башлыйбыз. Диндә күп кенә әйберләр юк. Диндә язмыш дигән әйбер бар, тaqdir дигән әйбер бар, Аллаһ Тәаләгә тапшыру дигән әйбер бар. Аллаһка сәбәбен кылабыз һәм Аллаһ Тәаләгә тапшырабыз, нәтиҗәне Аллаһ Тәаләдән көтәбез. Әлбәттә, мәсәлән, балаларга шундый әйберләр әйткәндә, ул тәрбия йөзеннән дип әйтелә дә, ләкин тәрбия йөзеннән башка әйберләрне куллансак иде, башка диндә булган гадәтләрне дип әйтик, диннең кагыйдәләре белән кулланып, балаларыбызны тәрбияләсәк, яхшырак була. Чөнки ырымнарга ышана башласак, ул тормышта бик күп авырлыклар китерергә мөмкин без. Шуңа күрә җиңелрәк булып, Аллаһка тапшыра белсәк, тормышыбыз җиңелрәк була һәм Аллаһ Тәаләнең рәхмәте дә, ярдәме дә тизрәк килә торган була. Кайвакыт шуннан да менә кара халыкта шулай дип әйтәләр бит әле дип бик авырлык белән утырасың, аннан соң әнекәем туктале, исламда бу бер юк бит дип уйлап җиңеллек килә. Ул дөрестән дә шулай, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында да бик күп тә гарәпләрдә дә булган ырым-шырымнар, аларны бетергән, аларны кайсы берсәре кисеп әйткән, бу әйбер юк дигән, диндә юк, анда әйбергә мавык-магыз дигән. Әгәр дә инде әлбәттә ул күңелдә, мәсәлән, кара мәсҗид чыгып китте икән, ул барыбер уй килеп китергә мөмкин. Ул өчен дә беләбез дә ярамаган, ләкин бер уй килеп китә. Шул вакытта без Аллаһка тапшырык. Раббим сиңа тапшырдык, иншалла Аллаһ Тәалә язганы була дип уйларга кирәктеге. Кара мәчедә түгел, анда буш чиләкләр белән чыгуда түгел. Хәтта булар шунысы кызык, мәсәлән, Коръән мәҗлесләренә чакыралар бит, инде барабыз. Анда да утырганда кашык төшеп китә, нәрсә төшеп китә, шул ук вакытта теге Коръән мәҗлесенә чакырган кешеләр, кунак килә икән, фәлән килә икән дип шул ук вакытта әйтәләр. Бу әйберләр күбесе дип әйтик инде ул ырымнар. Аллаһ Тәгалә тапшырдым дигәннән, менә кемдер шул урында, я Рабби, Ходаем, сиңа тапшырдым дип әйтергә мөмкин. Менә бу очракта Ходай сүзен куллану дөресме дип сораучылар да бар.
Әлбәттә дөрес түгел, чөнки күңелгә шайтан бит ул белә безнең нечкә урыннарны, безнең нәзик урыннарны, шундай уй килүгә Раббыбызны искә төшереп, Раббым сиңа тапшырдым, син юлны ачучы, син ярдәм итүче дисәк, ул җиңелрәк була, дөресрәк була. Аннан килеп менә соңгы вакытта Ходай дигән сүзнең үзен кулланырга ярамый икән дигән фикердә бар. Менә бусына нинди җавап булыр? Бу мәсьәләдә безгә дә ишетергә туры килә, кемдер әйтә, Ходай Аллаһның 99 исеменнән түгел икән дип әйтәләр. Ялгышмасам, фарсы телендә Ходай дигән сүз ул Раббым дигән сүз. Раббы дигән сүз тәрбияче дигәнне аңлата. Шундый мәгънәдә әйткәндә иншалла дөрес булыр. Бездә бит рус телендә Всевышний дип әйтәләр, Бог та дип әйтәләр. Әйтәбез бит инде Раббыбызны күз алдына китереп әйткән вакытта. Чыннан да шулай, галәмнәр тәрбиячесе буларак. Бик зур рәхмәт сезгә, хәзрәт, эшләрегез уң булсын. Амин, үзегезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Казан Нуры мәчете имамы Алмаз хәзрәт Мөхлисов булды. Әлегә рекламага тукталып алыйк. Мөнәҗәтләр халкыбыз фольклорының иң борынгы үрнәкләреннән санала. Аның нигезендә үз-үзең белән сөйләшү, ярлыклауын сорап, Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итү. Мөнәҗәтләр 8нче гасырда Гарәбстанда иҗат ителә башлаган диләр. Кулгали, Харазми, Кулшәриф, Мөхәммәдияр, Абдрахим Утызимани, Әбелмәни Каргалы, Акмулла, Габдулҗаббар Кандалы, Дәрдмән һәм Тукай иҗатында да мөнәҗәтләр бар. Соңгы 20 елда бу юнәлешкә кабат игътибар артты. Ага булып ике татылы, тудыргач тәннәрне пакылый, гаҗәпләнәм мин бу хәлгә, ана хәтерен була тапмый. Гаҗәпләнәм мин бу хәлгә, ана хәтерен була тапмый. Минем бу мөнәҗәтләрне яшь вакытта ук миңа әни әйтеп йөридер, мин әнидән шуларны барсында йөрәгемә салып куядыр. Инде шуны өйрәндем әнидән, бик әни матур әйтәдер безнең. Аннары мин кайстан үзем дә шул язгаларда менә шул итемне исемә төшә дәнде, кемәк илһам кирип китә дә, бераз шул язгалап дәфтәрләргә язып куйдым. Соня апаның үзе язган 22 мөнәҗәте бар инде. Ул мөнәҗәтләрне әйткәндә, анда сурәтләнгән вакыйгалар күз алдына килеп баса, каз тәннәре чыга. Һәр кешенең тормышын чагылдырып, уйландырырлык итеп яза ул. Безнең авылда шулай бер малай Марат дигән малай үлеп китте инде минем. Менә күңелемә шундый минем шул бәйдән идәр килеп йөридер. Шул бәйне дә шул малай Марат дигән малайга бер бәйт чыгарды. Менә күңелемә килә һаман. Шул иттерәптәге матурны әйтеп уйлап утырам, 2 җылын аннарда 2 җылын язып барам. Кеше гомере мизгел генә, дөньяның кадерен булган малыңның рәхәтен күреп яшәргә кирәк ди ул. Соня апаның үз тормышында да аянычлы хәлләр була. 5 ел элек ул үзенең ирен югалта. Фотосурәтләр хатирәләрне яңарта, барсы да кичә булган кебек. Ә гомернең узуын туктата алмыйсың шул. Ларызны кырып, иләрне ямләндерегез. Яшел агачлар утыртып, кабремне куандырыгыз. Гомеренең күп өлешен Сания Ибатуллина күмә хуҗалыкта эшләп үткәрә. Аннан мәктәптә ипи пешерүче булып эшли. Инде хәзер лайыклы ялда. Шуңа да карамастан тик тору аңа хас әйбер түгел. Авыл җыены, бәйләү эше, төрле чаралар оештыру, анда катнашу дигәндә ул гел беренче. Ә гаиләдә улы Марат, кызы Лилия әни диеп өзелеп торалар үзенә. Худайга шөкер итеп яшим мин, ди мөнәҗәтче апа. Дөньялар тыныч булсын Ходаем, илләргә көннәргә Ходай тынышып бирсен. Сугыштар булмасын, андый нәрсәләрне күрмәгәндә Ходаем. Балаларыбызга да исәнлек саулык бирсен, калган гомерләребезне, барыбызга да хәтерләребезне алмыйча исәнлек саулык белән яшәргә язсын. Аяк акыл белән, Ходаем я Рабб. Авылның яме дә, җаны да шушы ак яулыгы кебек ак күңелле Соня апа шикелле, керсез вөҗданлы, динле, диниятле татар хатыннарында. Кыямәт көне булганда, жумартлар керерләр олыдан. Сәдәхәмне өләшегез, кәфенемне җиләгәнгә, ризалыгым юктыр минем, гайбәтемне сөйләгәнгә. Ризалыгым юктыр минем, гайбәтемне сөйләгәнгә. Очрашып аралашу, җанлы күрешүләр интернет тормышыбызга нык үтеп кергән бүгенге заманда бик тә тансык, бик тә кадерле әйберләр.
Миләүшә ханым Зарипова интернет киңлекләреннән реаль, чын дөньяга чыгып, кешеләрне күрештіру мәшәкатен үз өстенә алган. Ул көчле рухлы, нечкә күңелле сәнгать сөюче һәм туган телебезне саклауга үз өлешен кертергә омтылучы шәхес. Фаҗигадан соң аяклары йөрмәсә дә, күп кеше йөгереп тә җитешә алмаслык зур эшләр башкарырга өлгерә ул. Меңләгән кешене ул бәхетле итә. Әле күптән түгел генә хәйрия очрашу инвалидлар өчен булган иде. Ә хәзер инде шушы матур бинада Татарстанның бөтен төбәкләреннән килгән хатын-кызларны җыеп, алар белән үзенең тормыш тәҗрибәсе турында сөйләшә, уртаклаша. Ул Миләүшә апа Зарипова. Миләүшә Зарипованың Instagram социаль челтәрендә 55 меңнән артык язылучысы бар. Кайчандыр аның гәүдә авырлыгы 85 килограмм булган. Дөрес туклану ярдәмендә ул 25 килодан арынган. Күп кенә хатын-кызларга бүген ул үрнәк булып тора. Үземнең Instagram битемне алып барам. Һәм мин анда бик каты яратам. Мин үземнең кулинар битендә пешерү буенча ашарга пешерү рецептлары куям инде. И миңа шунда ханымнар язалар. Менә Миләүшә, син безне ашатып тазартып бетердең. Без аңлыйбыз, конечно, бүгенге көндә бит инде популяр тема ашау һәм ябыгу. Син безне хәзер ашатып тазартып бетердең. Хәзер син безне ябыктырсаң иде дип шундый миңа сораулар килә башлады. Венера Мазитова, журналист, Яркәйдән бу, Уфадан. Без аның дуслар инде Instagramнан алып бара прямой эфир и шушы 200 грамм проекты дип сөйли бу. Шуннан эфир бетте дә шалтыраттым. Венера, мәтәм бу нинди синең проект, шулай сораулар бирә башладым. Бу шундый проект ди. Мәтәм әйдә икәү алып барыйк әле шул проектны. Минем шул хәтле күп клиентлар мәтәм шалтыраталар, менә әйдәгез үткәрик, ябыктырыгыз мине дип. Венера әлбәттә башта ризалык белдермәде. Анасын әйдә диде. Мин синең белән утка сугада төшәргә әзер диде бу. Очрашу кичәсенә 16 төбәктән 130 хатын-кыз килгән. Аларны бер проект берләштерә. Дөрес тукланып, гармониядә, халыкча әйтсә, күңел тынычлыгы белән яшәп, матур тормыш алып бару. Бу сүзләрне алар үзләре өчен девиз итеп алганнар. Монда бүген кайдан гына килмәгән кунаклар, бөтен республикадан, Башкириядан, даже Чувашидан да бар әле монда хатыннар әле. Миләүшәгә мең рәхмәт. Һәрберебезнең хәлләрне белешеп тора. Менә шушы очрашуга да ул мине чакырды инде, аның чакыруы буенча килдем. Аңа инде киләчәктә уңышлар телим, гаилә бәхете, шулай ныклы сәламәтлек. Шушы очрашуга килгән дусларга, инде туганнарга, барысына да Башкортстан халкыннан күп сәламнәр. Бер-берсенең яңа күрсәткечләре өчен алар бик сөенәләр. Аз калориялы ашлар пешереп, шуларның рецептларын уртаклашалар. Тормышта берәр авырлык килсә дә, шундук ярдәм кулын сузалар. Аңа карап көч аласың. Һәм менә аның белән очрашуда мин тормышның төп фәлсәфәсен аңладым. Шушы яшемә җитеп, аны аңлап та бетермәгәнмендер. Безнең күбебез бит кеше өчен җавап бирәбез. Кеше өчен бер вакытта җавап бирергә ярамый. Кешегә әгәр дә ярдәмең була икән, ярдәмең кирәк икән, ул кабул итмәс дип уйларга ярамый. Ярдәм кулын сузарга кирәк. Минем моңа хәтле мәҗлесләр үткәргәнем бар иде, әлбәттә түгел инвалидлар белән үткәргәнем бар иде. Минем бит инде һәр вакыттагы максатым башта инвалидлар белән эшләйм, аннан минем таза саулар белән эшләсем килә. Минем менә шундый максат һәр вакытта. Менә бу максатымда тормышка ашты бит, Худайның рәхмәте. Күмәк көч тау күчерә дип юкка гына әйтмиләр. Бу чыннан да шулай. Алга таба да мондый файдалы очрашулар булып торсын. Фикердәшләр җыены яңа җиңүләргә, игелекле гамәлләргә рухландырсын. 2019 елда Татарстанга 3,5 миллион турист килгән. Киләсе елларда бу сан 5 миллионга җитәргә мөмкин дип фаразлый Казанның туризм комитеты җитәкчелеге. Яңа ел бәйрәмендә генә дә башкалабызга 170 меңнән артык кунак килгән һәм бу узган ел белән чагыштырганда 12%-ка күбрәк. Алар кайларга бара, нинди тәэсирләр белән кайтып китәләр, барысы хакында да кунагыбыз, экскурсовод, Казан федераль университеты аспиранты Наилә Ханбекова белән сөйләшербез. Наилә, хәерле көн, исәнмесез? Исәнмесез, Гөлназ. Сез шактый еллар инде бу өлкәдә хезмәт куясыз, кунакларны республика белән таныштырасыз. Шушы һөнәргә килүегез ничек булды? Мин Казан дәүләт университетында тарих факультетында укыдым. Шуннан соң Казан кирмәнендә Ислам мәдәнияте музеена эшкә урнаштым. Шуннан башланды да инде. Баштан музейда экскурсия алып бардым. Аннары шәһәр буйлап 2015 елдан башлап инде хәзер менә 5 ел булыр иншалла. Менә туристлар инде гадәттә Кремль, Иске Татар бистәсенә барырга яраталар, Болгарга, Сверскига чыгып китүчеләр дә бар. Менә булардан кала тагын кайсы маршрутлар популяр һәм сезнең яраткан юнәлешегез? Туристлар тагын Алабугага, Чистойга баралар инде, шунда кичкенә сәүдәгәр шәһәрләрне күреп кайтасылар килә. Минем иң яраткан маршрутларым Иске Татар бистәсе, Казан кирмәне, Казан буйлап экскурсияларны бик яратам.
Менә сезнең экскурсиягызда турист булып йөргән кешеләрнең берсе буларак әйтә алам, миңа бик күңелле булды, бик рәхәт булды сезнең сөйләгәнегезне тыңлау. Бөтен эчкәлекләрне казып чыгарып, без дә инде иске татар бистәсе турында шактый бер беләбез кебек, ләкин мин анда үзем өчен бик күп яңа әйберләр ачтым һәм туристларның да никадәр рухланып тыңлаганын күреп сокландым. Рәхмәт. Кайлардан аеруча күп киләләр? Мәскәүдән, Мәскәү өлкәсеннән, бөтен Россиядән, Оренбург шәһәреннән, Ярославль, Владимир, Дальний Востоктан да киләләр кешеләр. Аларга Казанның ничек үзгәрешүнең күрәселәре килә, ишетәләр алар. Теге танышларыннан, кардәшләреннән, шәһәр шундый матур дип, барыгыз, күрегез дип, шуңардан киләләр инде. Менә иң истә калган туристларыгыз шушы еллар дәврендә. Чехия посолы белән эшләдем, Түркменистан министрлары белән эшләдем, әмма иң гади кешеләрне күбрәк истә калдырам. Теге өлкән яшьтәге гаилә парлары киләләр бит инде, бергәләп кул тотышып йөриләр алар шәһәр буйлап, шуларга бик сокланып карыйм. Менә Татарстан турында үз акчасы булган айрым дәүләт икән, ул гарәпчә сөйләшүче мөселман республикасы дип уйлаучылар да бар икән, төрле мифларга ышанып киләләр. Монда инде аның алай булмаганлыгын ачыклыйлар. Менә сезгә нинди сораулар бирәләр, шундый кызык сораулар, нинди тәэсирләр белән кайтып китәләр? Бик дөрес әйтәсез. Чынлап та 2 тапкыр миннән Мәскәүдән килгән туристлар сезнең монда нинди акча йөрисең дип сорыйлар. Ә сез Россиядән аерым торасызмы, әллә сез Россиянең өлешен? Бик күп шундый мифлар ышанып киләләр кешеләр, чынлап та. Һәм тагын бик зур миф инде, без монда бөтен хатыннар хиджаб белән йөри торган хатыннардыр дип, шулай дип әйтәләр инде, сорыйлар. Аннары шаккаталар, нишләп Казан үзәгендә Казанлылар бик әз дип. Нишләп без татар телен анда бик әз ишетәбез? Мен әйтәм, сез 5нче трамвайга утырып шәһәр буйлап йөреп карагыз, шунда сез татар телен ишетерсез дә, күрерсез дә Казанлыларны дип, шулай дип әйтәм инде. Әйе, бик дөрес әйтәсез. Алар сез монда Казанда ничек шул хәтле дус итеп яшисез дип сорыйлар. Чынлап та сезнең монда шундый дуслыкмы, әллә ул телевизордан гына күрсәтәләр дип шундый сораулар бирәләр. Чит илдән килүчеләр авылларга барырга да ярата дип ишеткән бар. Сезгә менә авылларга барып экскурсиялар үткәрергә туры килгәне бармы? Юк. Әмма менә Свияжскийга барганда, анда татар авылым дигән этнографик комплексы бар. Анда Дамир абый чын патриот, шундый татар, милли татар җанлы кеше, ул энтузиазм белән йөртә кешеләрне, бик ярата, шундый харизматичный кеше ул инде. Менә шунда йөртәләр кешеләрне шуны белән. Экскурсоводлар җитәрлек микән Казанда? Ихтыяҗ бармы аларга? Һәм гид булып эшләргә теләгән кеше моңа ничек ирешә ала? Хәзер Казанда 1000-нән артык экскурсоводлар бар. Экскурсовод булыр өчен Казан Кирмәннең курсларына барырга мөмкин. Шунда иң көчле курслар шәһәрдә, мин шулай дип уйлыйм. Анда иң яхшы КФОдан килгән укытучылар өйрәтәләр инде Казан тарихын, бик яхшы методистлар, аларның 10 ел артык опытлары җыелган, шунда барырга. Монда инде тарих юнәлеше буенча югары уку йортын бетергән, тәмамлаган кешеләр генә түгел, башка өлкәләрдән дә киләләр. Анда кем генә юк. Анда Казанның театрларыннан артистлар да бар, бухгалтерлар да бар, анда төрле кешеләр. Шуннан да Казанга туристлар килә, аларны һәр кайсын республикабыз белән таныштырып өлгерер өчен экскурсоводлар кирәк инде. Бер генә соравым калды. Бездә туризмны тагын да үстерү өчен һәм туристлар өйләренә кайткач башкаларга да сезгә һичшиксез Казанны, Татарстанны барып күрергә кирәк дип әйтсеннәр өчен безгә тагын нәрсәләр эшләргә кирәк? Ниләр җитми безгә? Менә минемчә, кешеләр безгә киләләр Казанның ничек үзгәрүен күрергә. Әмма безнең мэрга, президентыбызга инде Казанлыларга үзләренә нәрсә кирәк дип сорарга кирәк. Идел буярын төзекләндерергә кирәк. Әйе, менә Казанлылар нәрсә телиләр? Үз Казанның күбрәк яратыр өчен, менә шуның күрер өчен безгә туристлар да киләләр. Алар өчен түгел, Казанлылар өчен безнең мөдирләребез нәрсә эшли? Менә шуны белергә киләләр алар. Ничек без монда торабыз? Шундый яхшы фикер әйттегез. Казанлыларның үзләренә матур, рәхәт, күңелле булса, туристлар да киләләр. Әйе.
Искиткеч, бик зур рәхмәт сезгә. Уңышлар телибез. Рәхмәт, рәхмәт. Кызыксынучан, акыллы, яхшы туристлардан килергә насыйп булсын. Рәхмәт. Студиябездә кунакта экскурсовод Казан Федераль университеты аспиранты Найля Ханбекова идан белән саубуллашабыз. Тапшырыбыз алга таба дәвам итә. Киләсе видеоязма легендар көрәшче Салихҗан Абдуллин хакында булыр. Ул Арча районының Югары Курса авылында туып үскән. Кыш куәт ягыннан тирә-якта аңа тиңнәр булмаган. Сабан туе алдыннан егәрен арттырыр өчен капчыклап Әстерхан чикләүгә ашый торган була Салихҗан абый. Мәскәүдә батыр калып авылына җигүле ат алып кайткан ул. Әмма ни аяныч, баһадир көрәшченең гомере фашистларга каршы сугышта өзелә. Аты төшкән булган базга. Ат ягы, ал ягы төшкән инде шул элек нидә карбазы дип әйтәләр яны, ишек алдында казыйлар шулай. Шуннан әти сикереп төшкәндә, батның астына кергәндә, башта бер ягын күтәреп чыгарып куйган, аннары икенче ягын күтәреп чыгарып куйган. Аннары соң тагы шул әни әйтәдер инде, урманга барды ул ди, урманга барды, кискене быкыртык вакытта ди. Безнең курсаның ни иде, хәзерләделәр инде тау бик ни иде, кызыл балчыклы тау тая торган тау иде. Тауга кадәр ат белән урманнан кайткан 10 километрны. Аннан соң ат таудан менә алмый икән. Шуннан әти атны кырыйга бәйләп, үзе ат урынына кирип, җигелеп, шул таудан утын белән арбаны тартып атмыйган. Монда сүз Лениза апаның әтисе Салихҗан Абдуллин турында бара. Тирә-якта дан тоткан, җиңелүне белмәгән көрәшче була ул. Менә ул, фотода озынрак буйлысы, кәләпүш кигәне. Бүтән җирдә көрәшкән, тирә авылларда да, Москвада да элек көрәшкән булганнар, Москвадан алып кайткан ул ни? Җигүле кара трантаслы ат алып кайткан. Как машина шикелле инде. Аның алган әйберләре инде шундый күп булган электеге. Аннары аңа биргән булганнар Казанда көрәшкәндәме исеме язулы кул сәгате. Менә ул сәгатьне әни әйтә, ашлык бит инде ди, ни ди? Шүплек башы ниләр дип әйтәләр иде Казанның ул вакыт яклары микән инде шунда бер савыт бәрәңгегә алыштырып кайттым шул сәгатьне ди инде. Шул көрәшкәндә инде ул берәр ай тегене моны ашамыйдыр ул ди, алып кайтадыр ди бер капчык ди. Ни чикләвек, Әстерхан чикләвеге, шул чикләвекне ашыйдыр ди. Шул әйттереп. Теген ди мин ризыкларны бик ашамыйдыр ди. Әтисе инде бабайны. Бик таза кеше булган. Әле аның да әтисе вообще-то бик таза булган, тагын да таза булган. Ул әле әйтә торган булган, сиңа минем кешнең әзрәге керә башлады дип. Аны әйтәләр, урманга бара икән дә шул. Агыс калын аша кисә дә берүзе ала да сала арбага дип әйтәләр. Шундый нык нәсел була. Көрәшче Салихҗан хөрмәтенә Арча районындагы аның туган, торган авылының исеме үк үзгәрә. Без инде белә башлаганда аны югары курса дип җырмыйлар иде. Безнең 3 курса бар, югары курса, урта курса, түбән курса бар, пишмак курса бар. Менә шул безнең гел көрәшче курса, көрәш курса дип җит, батыр курса, көрәш курса дип йөртәләр инде. Мен үзем 56 елда чыгып киткән инде Казанга. Шуң Арчаланы көрәш курса дип җиртәләр, батыр курса дип. Лениза апа нәселләреннән килгән ул ныклыкны үземдә дә сизә идем ди. Зур, авыр капчыкларны ут урынына уйнаткан заманында. Ныклык холкында да чагыла. Кешегә карата гомер буе йомшак күңелле, шәфкатьле ул. Кунакханә безгә рәхим итегез. Студиябызда Чувашия татарларының Казандагы җәмгыяте рәисе Фәнис әфәнде Чабатов. Хәерле көн исәмез. Хәерле көн. Җәмгыятьнең эшчәнлегендә ниндирәк яңалыклар, үзгәрешләр бар шуннан башлыйган? Менә инде безнең бу якташлык җәмгыяте оешмасы инде 1 ел артык эшләп килә. Татарстаныбызда чаралар булып тора. Менә инде хәзерге алдагы зур чарабыз безнең концерт, очрашу кичәсе концерт программасында барачак. Biz инде монда үзебезнең райондаш, үзебезнең республикада туып, Татарстан җирлегендә яшәүче артистлардан оештырдык шушындый программа. Һәм дә инде үзебезнең булган якташларыбызны шушы чарага чакырып, очрашырга, фикерләшергә. Чувашиядә туып үскән танылган милләттәшләребезне дә барлап чыгыйк әле.
Но алар безнең әз түгел, бик күп Аллага шөкер. Шулар арасында безнең менә әйтик Ркаил Зайдулла, Миразмовый Сафаров, Сулеймановлар гаиләсе, Җәлят абыйлар, Җәмил абыйлар, алар барса да, Сафиналар гаиләсе, Гөлнәс Сафарова. Гөлнәс Сафарова. Мин тапшыруы белән. Тапшырулар. Шулай безнең яшьләребез менә әкрен генә аякка басып киләләр. Алар төрле өлкәләрдә, спорт өлкәсендә дә, әйтик, укыту өлкәсендә дә, медицинада, җитәкчеләр арасында да әз түгел, Аллага шөкер, эшләп киләләр. Фәнис әфәнде, менә сезнең оешма Чувашиядан монда Казанга килеп төпләнгән милләттәшләребез белән генә эш алып барамы? Ягъни алар монда үз Казаннарында гына кайнайлармы? Әллә инде сез туган яклар белән элемтәдә торып, андан инде чаралар оештыру белән дә мәшгульсезме? Без туган як белән бик зур элемтәдә. Шул элемтә безнең бик нык Фәрит Абдулҗи Гибадинов белән. Ул бит инде Чувашстанда татарлар оешмасы берләштерә. Менә алар белән без төрле чаралар уздырабыз, очрашулар алга таба китәлә. Зур программада алар монда килгән вакытта без алар белән бергә әйтик, менә безнең иң беренче булган чара булды бит Корбан ашы уздырдык алар белән берлектә. Шул диния нәзарәте безнең белән берлектә. Аллага шөкер, алар белән берлектә без эшлибез. Аннары концерт программалары куйган вакытта алар белән үзебезнең менә якташыбыз Азат Абитовлар концертында да районнардан киләләр, республикадан киләләр. Гел берлектә, Аллага шөкер. Һәм дә инде без шулай ук үзебезнең якка менә быел эксперимент иттереп 19 елда Таһир Зәхрә спектаклен куйдык Фәтхи Бурнашның. Шушы спектакль белән без барлык мәктәпләрне йөреп чыктык. Чувашстандагы Комсомол районын, Батыр районын, Шымырша районнарын бөтен мәктәпләргә йөреп күрсәтеп чыктык балаларга. Чөнки улда тумышы белән сезнең якташ. Безнең Көш авылдан 45-геннән, безнең Паштановлар, менә тоже шундый шәхесләр. Фәнис әфәнде, менә бу концерт очрашу, тиздән булачак концерт очрашуның максаты нәрсәдә? Максаты аның бер инде очрашу, фикерләшү, күрештерү бер-берсе белән. Безнең бит инде әйтеп китүем буенча олы яшьтәге шәхесләребез дә күп. Әйтик, олы яшьтәге шәхесләребез Ренат Абзалов, безнең бартан Кашев абый, Земдиханов, Шыгырдан алынган анысы, башкалардан Каштанов, Накиб абый. Менә аларны яшьләргә күрсәтү, яшьләр белән очраштыру, ниндидер фикерләшү. Шул ук вакытта безнең менә бу чарада без фойеда, икенче этажда күргәзмә оештырдык. Безнең менә Кашев абыебыз, ул физик доцент булуга карамастан картиналар яза. Менә аның эшләрен шунда күрсәтәчәкбез Алла бирсә. Нинди кызыклы шәхесләр бар Чувашстанда. Һәм менә бу чаралар, шушы эшләр алар барысында инде бер тегермәнгә сукыя дип әйтергә мөмкин. Ул туган телебезне саклау мәдәниятен саклау. Теп инде бу туган телдә, татар телендә, Аллага шөкер, бөтен чаралар безнең узачак. Теп максат шушы. Өлкәннәрнең яшьләргә тәҗрибәсен тапшыруда. Бик зур рәхмәт сезгә. Эшләрегездә уңышлар телибез. Күркәм сүрәттә башкарып чыгарырга насыйп булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Чувашстан татарларының Казандагы җәмгыять рәисе Фәнис әфәнде Чабатов булды. Әлегә манзарада реклама, берничә минуттан без инде тагын бер кунагыбызны көтәбез. Хөрмәтле тамашачылар, кунакханәбезгә рәхим итегез. Узган елның азагында күренекле язучы, драматург, күркәм шәхес Нәкый Сәнбәтнең тууына 120 ел тулуына билгеләп узырга тиеш идек. Быелгы елда әлеге юбилей чаралары дәвам итәр дип уйлыйм. Шул уңайдан студиябездә кунакта Казан федераль университеты доценты, филология фәннәре кандидаты Илһам Фәттахов. Хәерле көн исәмез. Хәерле көн, Илдар абый. Илһам әфәнде, менә без инде Нәкый абыйны искә алган вакытта аны әлбәттә зур шәхес галим буларак яд итәбез, телгә алабыз. Аның тормыш юлына күз салсак, нинди сәхифәләр күрер идек? Аның тормышы бик бай фактлардан тора, Илдар абый. Нәкый Сәнбәт 1899 елның 29 декабрендә дөньяга туган, Сиражи мулла гаиләсендә. Һәм гомумән шушы чорда 20 гасыр башында туган язучыларыбызның, әдипләребезнең күпчелеге мулла гаиләсеннән. Бу уртак сыйфат. Нәкый Сәнбәт башлангыч белемне үзенең туган авылында ала. Ул тумышы белән хәзерге Башкортстан, Салават районы, Мәләяз авылыннан
элек Уфа губернасы Златоуст өязе инде. Аннары башлангыч белемне дини мәдрәсәдә алган, башлангыч дини белемне мәдрәсәдә алганнан соң, аны әтисе Уфа шәһәренә җибәрә, Хәсәния мәдрәсәсенә. Хәсәния мәдрәсәсе татар бае Мөхәммәд Сабир Хәсәнов салдырган. Нақи Сәмбәт туган 1899 елда төзетә башлаган ул аны. Һәм 1903 елда бу мәдрәсә Уфаның 3-нче җәмигъ мәчете каршында ачылган. Хәсәния мәдрәсәсен кайберәүләр интернетта да күрдем, Хәсәния мәдрәсәсе белән бутыйлар Оренбургтагы. Ләкин бу алай түгел. Һәм бу мәдрәсә Хәсәния мәдрәсәсе 1920 елга кадәр Совет власты япканча эшләгән. Аннары бу белем белән генә чикләнми, Нақи Сәмбәт ул Мөхәммәдия мәдрәсәсенә Казанга килә. Инде Мөхәммәдия мәдрәсәсендә ул атаклы күренекле шәкерткәйдәнә 15 яшендә Казанда чыга торган журналларда аның шигырьләре басыла. Һәм Нақи Сәмбәтнең шигырьләре бөтен татар халкына таралып, ул популяр шагыйрьгә дә әйләнә. Мәсәлән, аның сүзләренә язылган җырлар бүгендә халкыбыз музыка сәнгатендә яңгырый. Мәсәлән, Уракчы кыз, Бормалы су, гармонь, син сазыңны уйнадың. Булар Нақи Сәмбәт сүзләренә язылган җырлар. Аннары Нақи Сәмбәт ул гел гыйлем юлында булган. Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлагач, ул Башкортстанга кайтып, мәктәпләрдә татар телен, әдәбиятын укыткан. Ләкин шул вакытта Уфада Халык мәгарифе институтына укырга кергән 1920 елда. Ләкин 23 елда бу институтны ташлап Харьков университетына укырга китә. Тагы да белемен тирәнәйтү максатында. Аннан кире әйләнеп кайткач, Башкортстанда ул татар теле һәм әдәбиятын Уфадагы театр училищесында укыта. Аннары Уфада татар теле әдәбияты курсларын алып бара. Шуннан соң аның тормыш юлына күз салсак, ул 1929 елда Казанга, Татарстанга күченә. Һәм Казанда ул театр училищесында шулай ук татар теле һәм әдәбиятын укыта, Спартак фабрикасында эшли. Аннары Нақи Сәмбәт 20 еллардан башлап инде татар драматургиясе белән шөгыльләнә башлый. Сугышка кадәр инде ул Татарстанның әйдәп баручы драматургларының берсенә әйләнә. Аның менә нинди драмалары бар дип сорасак, ул инде Зифа, Мәрьям, Гөлҗамал, татар актрисасы Гыйзатуллина, Сахиб Җамаловский турында беренче сәхнә әсәрен язган кеше дә Нақи Сәмбәт Гөлҗамал дигән пьеса. Аннары Мулла Нур Вахитов, Муса Җәлил дигән аның драмалары бар, трагедиялары бар. Гомумән ул 30-дан артык комедия, драма һәм пьеса язган автор инде. Менә бик кызыклы шәхес булып чыга бит әле, киң кырлы, менә әдәбиятның төрле юнәлешләрендә эшләгән һәм әле шулар өстенә тагын галим дә. Мәсәлән, аның бит инде татар халкының мәкаләләр һәм әйтемнәр җыентыгы 3 томдагы ул үзе бер уникаль күренеш. Тукай премиясенә лаек булган әсәре. Дөрес әйтәсез, Илдар абый. Чөнки Нақи Сәмбәт ул мәсәлән 1934-35 елларда Әтнә районының халык мәгарифе бүлегендә методик кабинетны җитәкләгән. Профессор Илдар Низамов сөйләвенчә, аның әтисе Мәлик ага белән Нақи Сәмбәт шул чакта танышкан була, Шимбулат авылында. Шимбулат ул Әтнә районындагы авыл. Ал чакта Мәлик Низамов анда анатомия фәнен укыткан, Нақи Сәмбәт Күллекимедә мәгариф бүлеге урнашкан була ул чакта. Шунда методик кабинетны җитәкли, мәгариф инспекторы булып мәктәпләрнең эшчәнлеген тикшереп йөри. Ләкин ул вакытын бушка уздырмаган, халкыбызның мәкалә әйтемнәрен җыю белән шөгыльләнгән. Бер фольклор экспедициясе башкара торган эшне бер үзе башкарган. Чөнки аннары шушы 3 томлык татар халык мәкаләләренә күз салсак, андагы күп мәкаләләр Казан арты авылларыннан җыелганы күрсәтелгән. Җәя эчендә шул авылларның исемнәре Шимбулат, анда Шишмәле Сап, Күңгәр һәм башка авыллар күрсәтелгән. Ягъни Нақи Сәмбәт ул шундый зур мирас калдырган. Төрки халыклар арасында менә андый фундаменталь хезмәт юк, Илдар абый. Татар халык мәкаләләре дигән 3 томлыкны әле башка төрки халыкларның галимнәре эшли алмаган. Чөнки анда татар халкының 40 меңнән артык мәкалә әйтемнәре тупланган. Һәм минем уйлавымча, анда ул менә Казан арты дип әйттегез, татар халкы компактлы яши торган башка төбәкләрдән дә шактый гына чыганаклары бар бугай аның. Әлбәттә бар. Сибир татарлары, Астрахан, Ногайлар һәм башка.
барысы 40 меңнән артык мәкаль әйтемнәрне туплаган ул. Аннары бу хезмәте өчен һәм тагын татар халык табышмаклары һәм балалар фольклоры дигән хезмәтләре өчен аңа 68 елда Габдулла Тукай исемендәге бүләк премия бирелде. Шуннан Нақи Сәмбәтнең хезмәтләре бик саллы. Ул 1989 елда үзенең 90 яшьлегенә тагын бер фундаменталь хезмәт тәмамлаган 2 томлык татар фразеологик сүзлеге. Ягъни фразеологик гыйбарәләр анда тупланган 50 меңнән артык алар. Ул хезмәтне мин белән танышкан идем. Шушы хезмәте өчен аннары барлык иҗаты өчен аңа 1989 елда Татарстанның халык язучысы дигән мактаулы исемдә бирелгән. Нақи Сәмбәт бик күп кырлы шәхес, аның тормышы әйтеп бетергез фактлардан тора. Җидегәнчеләр дигән оешмада мәсәлән катнашкан инде ул. Җидегән оешмасында гаепләнеп, анларны куып тараткач 30нчы еллар башында менә шул мәгариф эшенә кереп киткән икән, ул Әтнә районына барып эшләгән. Кыскасы менә бик бай тормыш юлы узган, әле аны өйрәнәседер дип уйлыйм. Илдар абый аны өйрәнәсе бар. Аннары менә Нақи Сәмбәтнең 1989 елдагы 90 яшьлеге уңайыннан профессорыбыз, безне укыткан остазыбыз Азат Гыйлмулла Ахмадуллин Мәгариф журналында мәкалә бастырган иде. Ул очрашып инде Нақияга белән интервью рәвешендә яздырган иде аны. Анда хәтта мондый фраза бар: Нақияга мин бик бәхетле ди 90 яшендә дә, һәм ни өчен дип сорагач Азат абый, менә бүген әле мин 14 сәгать китапханәдә эшләдем дип җавап биргән. Менә әле без Илдар абый сезнең белән бу яшькә кадәр җитә алырбызмы? Һәм 90 яшьтә бик сирәк кеше генә 14 сәгать эшли ала. Бу 2 смена дигән сүз бит инде. Шуннан да шулай. Бик зур рәхмәт сезгә менә шушындый кызыклы эштәлекле әңгәмә өчен. Иҗади уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт. Аның менә быел 120 еллыгы билгеләп үтеләчәк җәмәгатьчелек тарафыннан, чөнки ул олы хөрмәткә лаек шәхесләребезнең берсе. Мин дә шулай дип саныйм. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызда кунакта Казан Федераль университеты доценты, филология фәннәре кандидаты Илһам Фәттахов булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбызны хәбәрләр чыгарылышы дәвам итәр. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, Манзара информацион музыкаль тапшыруы үзенең икенче эш сәгатен сезнең игътибарга тәкъдим итә. Манзарага яңа гына килеп кушылган барлык тамашачыларыбызны ихлас күңелдән сәламлыйбыз. Бүген 24 гыйнвар, җомга көн. Бүгенгә баглаган өметләр аклансын, хыяллар чынга ашсын, дөньялар эмин булсын. Астрономик мәгълүматларга тукталып алыйк. Казанда бүген кояш 7 сәгать 58 минутта чыга һәм 15 сәгать 52 минутта байый. Көннең гомуми озынлыгы 7 сәгать 54 минут тәшкил итә. Һиҗри ел исәбе буенча Җумадиел әүвәл аеның 14нче көне икәнне дә искәртик. Җомга вәгазы сәхифәсендә Сәйдә Абыстай Аппакова акыллы хатын булуның серләрен ачар. Әткәм-әнкәмнең теле сәхифәсендә эссе һәм кайнар сүзләренең стилистик аермаларына тукталырбыз. Авыллар тарихын өйрәнгән галимә Фирдәүс ханым Гарипова булай дип язып калдырган. Апас халкының күбесе кәсепле булган, шүлмәк, орчык, каба ясау һәм кирпеч сугу белән шөгыльләнгән. Халык тагын матур итеп бизәкләп сыбызгылар, курайлар ясаган. Тау ягының бу районында 70тән артык авыл бар. Аларның күбесе биргә беренче булып килеп урнашкан кешеләрнең исемен йөртә. Тутай, Шәмәк, Балтай, Тәүгилде, Карабырнаш, Кормаш, Үтәмеш, Сатмыш, Барыш, Әҗем, Әлмәндәр һәм башкалар. Әмінә Дәвиш бабай нигез салган авылга безнең хәбәрчеләребез дә барып кайтты. Дәвиш авылының исеме килеп чыгаруга карата тагын бер версия бар. Аны миңа драматург Аманулла Әмир Камалиев мәрхүм сөйләгән иде. Бу тирәдә Лука Канашевичның бер гаскәре мөселман татарларны чукындыру, аларның диннәрен үзгәртү белән шөгыльләнгәннәр. Һәм мөселманнар әлбәттә бу хәл белән килешмәгән, ризасызлык белдереп, аларга отпор биргән, кайвакыт хәтта нык бәрелешүләргә, үтерешүләргә кадәр барып җиткәннәр. Әнә шуңа күрә дә мөселманнар, татарлар үзара берләшеп, безнең бу арада бик дәү эш эшләп аласыбыз бар әле дип килешкәннәр имеш.
Апасының бу авылы тарихта инде 925 елда ук Дебер крепости буларак теркәлгән. Табигатьнең гүзәл җирендә урнашкан бүген Дәвиш исеме белән аталып йөртелә торган авыл тарихы бик борынгыга барып тоташа. Болгарларга кадәр биредә мәҗүси фин-угор кабиләләре яшәгән дигән фараз бар. Авылдан бысын күтәрткәндә чыккан каберлекләр кеше сөякләре Кумы юласының мөселман каберләреннән аермалы булуы шуңа ишарә. Авыл тарихы үзендә тагын нинди серләр саклыйсың? Хан кызы киләмендә һәм инде Дәвишне гыта башлый, крепостларын салдыра. Чөнки ул була белән Зия елгасы арасыннан балчык вал казылып, аның башына имен шундый баганлар утыртылган була. Аны менә трактор сабиләре бүген исәннәр, алар инде 75 яшьләрендә, алар сөйлиләр. Без аны сугыштан соң бульдозер белән тиреп тигезләдек диләр. Һәм инде менә сибергәннән соң, җирне сибергәннән соң, чыннан да шундый вална күренеп тора, кызарып торган, чөнки җир актарылган, ителгән, то есть ул крепостның изе бар. Чыннан да шушы кыз менә ныгытканнан соң хан кызы бу авылның исеме чыкты. Моның исеме юк диләр. Ул әйтә, монда Дәвишләр булга тора, Дәвишләр була, Дәвиш дип атарбыз дип атыйлар аны. Икенчедән болгарлар зур елгаларны Дәвиш дип атап йөртәләр. Риваят легендаларга бай буяклар. Дәвишне күбесе кыз һәм Каравыл таулары аша белә. Каравыл тауы көнбатыш юлларын күзәтә торган урын була. Элеккелектән Рәсәйгә юл нәкъ менә Дәвиш аша уза. Каравыл тауында урнашкан манарадан яу килүен белгертеп ут яга торган булалар. Дәвиш белән болгар арасы бер көн дип исәпләнә. Ә халык күңелендә сакланган һәм тарихка теркәлгән кыз тавы риваяте кызганыч һәм аяныч. Үзбәк ханның улы Җанибәк, ул тарихи шәхес, аны акчалар инде билгеләнде. Менә шушы Җанибәкнең кызы күмелгән дигән вариантта тора Күкляшев. Ул ауга киткән вакытта хатынны әйтеп китә. Ир малай тапсаң сөенче алырга җибәр, кыз тапсаң үтер ди. Менә шуннан ул аудан сакына җиреп кайта, кайту шикере, хатынны күрә дә сорап куя, бу кем тапты икән дип. Кыз бугай дип әйтәләр. Шуннан соң угата ул хатынына. Ул хатынның аягына тия. Менә шуннан соң инде ул ханның янындагы дуслар әйтәләр, соң хан инде фәлән улың бар, бер кызың инде дип. Ну шуннан соң ул кич белән аш бирә. Үзенең тирмәсендә хан кулыннан аш алу бик зур әйбер булган инде. Бүгенгегә караса орден алган сымак булган. Ләкин шунда үзенең дусты Амат әйтеп куя. Мин синде ачуланырмын ди. Син кач. Һәм миңа дошман булып күренеп, кызны зәп табыра кирәк булыр ди. Һәм шуннан да ул кич белән бик зур тирмәдә аш бирә. Һәм инде аш ләшә дә бу җегеткә ул карта сымак уен сукта бирә. Ул инде ханга бу нәрсә булды инде ди, кешегә аш бирдем, миңа моны бирдем ди. Тотыгыз да үтерегез ди. Әмәт чыгып кача. Һәм инде хәбәр тарала, Әмәт белән хан узышканнар икән дип, ул шушы кызның эзен эзләп таба, шушы Дәвиштән. Чөнки хан хатыны Дәвиштән булган дип санала. Әмәт кызны эзләп тапкач, башына мин хан кияүе була алам дигән уй килә. Җанибәк аның артыннан яу җибәрә. Кызны да, Әмәтне дә үтерергә куша. Ике гаскәр шушы тауда бәрелешә. Кыз җәсәде шушы тауда алтын бишектә күмелгән дигән легенда бу. Таулар, калкулыклар, урманнар белән чорнатылган Дәвишнең таркау урнашуы һәм авылның киң урамнары безне бераз булса да гаҗәпләндерде. Биредәге халык та иркенлекне һәм ирекне ярата. Башкача була да алмый, чөнки бу җирләр данлы һәм шанлы тарих эзләрен бүген дә исән-имин саклый әле. Әткәм-әнкәмнең теле дигән сәхифәбезгә күчәр алдыннан Илдар синнән сорыйсым килә. Ничек уйлыйсың, һава торышы хакында сөйләгәндә, көн салкын дип әйтү урынлымы, әллә көн суык дисәк тә дөрес буламы? Миңа калса, сабалар әйтмешли. Минемчә, көн суык дип әйтү дөресрәк шикелле, ләкин көн салкын дигәне дә яшәргә хаклы дип саныйм. Эссе һәм кайнар дигән сүзләргә шушы кагыйдә туры киләме икән? Анысын инде филология фәннәре докторы, күренекле галимебез Фуат абый Галимуллин ачыклар. Менә мәсәлән, эссе сүзе бар, кайнар сүзе бар. Аларны кай чакта синонимнар дип тә атарга мөмкиндер. Ләкин аларның истәлекләрендә, мәгънәләрендә шактый гына аермалар да барлыгын онытмаска кирәк. Эссе сөт авызымны яндырды. Менә бу җөмләдә ике хата бар. Ягъни сөткә карата эссе дип әйтмибез. Кайнар дибез. Кайнар сөт. Авызымны яндырды. Булай дип тә әйтмибез. Чөнки сөт, кайнар сөт, авызны пешерергә генә мөмкин. Яндыру
ул инде ут тарафынан булырга мөмкин, шырха шушылай бит, шушындай янып торган әйберләргә яки кулың тисә, яки анда гәүдәнең бүтән төше тисә, яндырды дип әйтәбез, һәм ул дөрес була. Әлбәттә, бик сакланып эш итәргә кирәк. Ә инде эссе сүзенең үз мәгънәләре бар. Менә эссе күн дибез, эссе җәй, эссе миш. Аларны һич кенә дә кайнар сүзе белән алыштырып булмый. Кайнар җәй булмый, кайнар миш булмый. Шуңа күрә биредә бары тик эссе сүзе генә кулланырга тиеш. Кунаханабызга рәхим итик. Студиябызда Республика наркология диспансеры баш табибының орынбасары Чулпан Бәдретдинова. Хәерле көн итәбез. Бүгенге безнең темабыз шул җитди тема, ул да булса, үсмерләр, мәктәп балалары арасында снюсны кисәтү. Менә наркомания проблемасы барлыкка килгәнгә инде бик күптәннән һәм аны хәл итүдә алга китеш бармы, әллә инде киресенчә проблема зурая гына барамы, чөнки яңалары килеп чыга бит. Наркомания инде ул заман афәте дип әйтсәк тә була инде безнең статистика саннарына килгәндә, менә 2019 ел ахырына республикабыз наркология учреждениеларында 9500-гә якын кеше наркотик бәйләнелеге белән теркәлгән. Һәм соңгы 6 ел эчендә ул саннар менә бик үзгәрә дип әйтеп булмый. 9300-9500 тирәсе шулай теркәлә ел саен. Шулар арасында менә 19 ел саннарына килгәндә инде 9 балик булмаган бала да бар. Кызганычка каршы. Менә бу конкрет рәвештә шушы снюс дигән афәткә килсәк, әти-әниләр нинди билгеләргә әһәмият итәргә тиеш? Баланың аны кулланганын нәрсәдән белеп була? Куркынышы шунда, монда тәмәке исе килми. Алдан бит инде менә сигаретлар тартканда, бала тартып керсә, моны класс җитәкчесе дә, әти-әнисе дә шундук исен сизеп, ниндидер чаралар кабул иткән булырлар иде. Ә монда төрле тәмлеткечләр, төрле маддәләр кушып, моның тәмәке яфрагы да юганың составында, бу яңа төрле снюсның составында, шуңа күрә тиз арада сизергә дә мөмкинлек юганы. Игътибар итәргә кирәк инде баланың үз-үзен тотышында. Әгәр дә кинәт кенә үзгәреп китә икән, менә актив кына булып, туалетка яки урамга чыгып кергәннән соң, ничек дип әйтим инде, йокым сорап йөри башлыймы, яисә баш әйләнеп киткәлиме, менә шундый кинәт үзгәрешләр булган очракта инде әти-әниләргә билгеле игътибар итәргә кирәк һәм дә күп вакытны балалар мәктәпләрдә үткәрәләр. Дуслары, класс җитәкчеләре, менә алар бик игътибарлы булса, әти-әниләргә вакытында хәбәр итсәләр, бик вакытында инде дөрес булачак. Менә баланың шундый нәрсә кулланганы ачыкланса, ниндидер шикләр булса, әти-әниләр нәрсә эшләргә тиеш? Сезгә килергәме һәм сез аларга ничек ярдәм итә аласыз? Иң беренче инде нидәндер шик туганда, бала белән ачыктан-ачык сөйләшергә кирәк. Әлбәттә, кычкырмыйча, тавыш күтәрмичә, монда кычкырып кына инде нәрсәдер эшләп булмый. Ачыктан-ачык утырып, нәрсә кабул иткәнен, кабул итәме, юкмы икән баладан ачыкларга. Әгәр дә инде бала бөтен нәрсәне кире кага икән, ләкин әти-әнинең шиге кала икән, аноним рәвештә наркология диспансерларына мөрәҗәгать итеп анализ бирергә мөмкин. Һәм мондый очраклар булды да, менә декабрь аенда биргәктә шушындый шау-шу күтәрелгән чагында мәктәпләрдән класс җитәкчеләре белән, әлбәттә 15 яшь тулмаган бала булса инде ул әти-әнисе белән бергә килеп, безгә анализлар биреп, әти-әниләр дә тынычланып кала, инде бала бер нәрсә дә кабул итмәсә, әгәр дә кабул иткән очракта инде кирәкле дәвалау чараларын күрү вакытында бигрәк тә дәвалау чаралары күрергә була. Менә снюсның организмга җимергеч тәэсире, зарарлы тәэсире бик зур диләр бит. Ул нәрсәдән гыйбарәт? Нишли организм? Снюсны бит инде аны ничек ирен астына куялар, күбесенчә яки конфет формасында да менә соңгы араларда чыга башлады. Бик зур дозаларда никотин организмга үтеп туп-туры кан юлына эләгә. Тәмәке тартканда бит инде ул төтен белән аның күпмедер дәрәҗәсе организмга эләгә, күпмеседер кире чыга сулыш юлы белән. Ә монда ул бик зур дозаларда никотин кан юлына эләгеп, баш миенә барып җитә. Формалашмаган балалар организмы өчен бу бигрәк тә бик зур дозаларда. Шуңа күрә агулану очраклары бик күп була, чөнки балалар әле аны күпме тотырган, нинди дозада кабул итәргә икәннәрен белмиләр. Бу бигрәк тә агулы матдә инде.
Организм өчен кирәкле матдә түгел, агулы, шуңа күрә агулану очраклары бик күп була. Балаларның бәйләнеше дә бик тиз моңа килеп чыга. Ияләшү бик тиз килеп чыга. Җитдирәк наркотикларга күчәргә мөмкин. Әйе, менә безгә декабрь айында 4 бала алып килделәр. Снюс кына түгел, инде башка төрле наркотиклар да кабул иткәннәре ачыкланды инде соңыннан. Куркыныч афәт. Менә мондый хәлләрне булдырмас өчен эшләргә кирәк? Нәрсә эшләргә мөмкин? Ең беренчедән, әлбәттә, балаларга нәрсәнедер тыю алдыннан үзең мондый тискәре гадәтләр булмаска тиеш. Әти-әниләр дә, укытучылар да, балалар бит алар бик сизгер. Әгәр дә син анарга ярамый дип сөйләп торып, үзең шундый ук тәмәке тартсаң, башка төрле матдәләр кабул итсәң, алар инде бу синең юк дигәнеңне игътибарга да алмаячаклар. Шуңа күрә иң беренче әти-әниләр, укытучылар үзләре сәламәт яшәү рәвеше алып барырга тиешләр. Һәм шуңа инде балаларын өйрәтеп, һәр вакытта да балаларны күз алдында тотып, аларга менә кесә акчалары биргән чиракта, ул акчаны нәрсәгә сарыф иткәннәрен һәр вакытта контрольдә тотып, балалары белән бергә буш вакытларын үткәреп, баланы күз алдыннан югалтмаска кирәк. Иң беренче чиракта, һәр вакытта да аның белән элемтәдә торырга, ачыктан-ачык сөйләшергә, бала белән һәр вакытта да менә мөнәсәбәтләрне үзгәртмәскә, яхшы мөнәсәбәтләр булырга тиеш әти-әни белән укытучылар арасында, балалар арасында. Бик зур рәхмәт. Менә бу киңәшләр минем уйлавымча әти-әниләрне һичшиксез уйландырыр. Рәхмәт сезгә. Эшегездә уңышлар телибез. Һәм пациентларыгыз кимегәннән кими барсын. Рәхмәт. Студиябездә Республика наркология диспансерының баш табиб урынбасары Чулпан Бәдретдинова иде. Без аның белән үрнәк гаиләләр күбрәк булсын дигән теләктә саубуллаштык. Ә менә шундый гаиләләребез Казан шәһәрендә бар. Ул да булса Ураз Бахтиннар гаиләсе. Мөхәммәд Уразбахтиннар гаиләсендә төпчек 4нче бала. Арада иң юмарт, иң шугы, бер сүз белән әйткәндә, энерджайзер. Мөхәммәд әле балалар бакчасына гына йөрсә, улы уллары Гыймран башкалабызның 7нче лицейында белем ала, спорт белән шөгыльләнә, ә курайда уйнарга үзлектән өйрәнгән. Футбол белән шөгыльләнергә ятам. Һәм видеомонтаж эшлим телефонда. Икенче уллары Мөнир аеруча сәнгатькә мөкиббән. Дөньяны ул үзенчә күрә һәм шуны рәсемнәр аша да чагылдыра. Урамда күрәм, исемдә калдырам һәм рәсем ясыйм. Яратам, рәсем эшләргә, шөгыльләнәм программирование белән. Гаиләдә кыз бала әнисеннән үрнәк алып үсә. Хәдичә дә әнисенә зур ярдәмче. Ашарга пешерсәләр дә, кер юсалар да, курчакларга кием тексәләр дә, гел бергә алар. Әнисе кебек тынгысыз, һәр нәрсәне белергә омтыла, бик кызыксынучан. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Элхамдулиллаһи раббил аламин. Тышта нинди һава торышы булуына карамастан, иңдә тыныч, җылы булсын диләр. Ә өй җылылыгы гаилә учагыннан тора. Әти-әни мөнәсәбәте, балаларның сау сәламәт булулары иң мөһиме. Без балалар белән иң башта алар белән уртак тел табырга тырышабыз. Әлбәттә, мөхәббәт белән аларга каршы мөхәббәт белән мөгамәлә итәргә тырышабыз. Гомәр 4 тел белә, ләкин гаилә тормышында иң мөһиме һәм иң кирәклесе балалар теле ди ул. Алар икесе дә балалар дип яши. Тормыш корганда гаилә башлыгының төп максаты да күп балалы гаилә төзү була. Язмыш аны нәкъ шундый хыяллар эчендә йөзгән Рәзилә белән таныштыра. Апрель айында 18 яшымга тулды. Май айында туй булды. Күп нәрсәгә өйрәнергә туры килде инде. Мин үземне инде хәзерне искә төшерәм. Бигрәк балачага булганмын. Нәрсәгә үпкәләйдем. Шулай инде миннән дә кыйрак булгандыр. Иптәшем миннән 10 елга олорак. Ул инде ул ара сизелмәде бер кашанда. Бер-беребезне әйбәт аңладык. Ата-ананың баласына тапшырган иң кыйммәтле мирасы ул дөрес тәрбия. Оясында ни күрсә, ычканында шул булыр диләр. Гомәр дә, Рәзилә дә балаларының гыйлемле, тәрбияле булуларын телиләр. Шуңа күрә ата-ана назын, киңәшләрен жәлләмиләр. Үсешләре өчен бар мөмкинлекләрен дә тудыралар. Рәзилә күп вакытын балалар белән үткәрсә дә, үз эшендә башкарырга өлгерә. Бик рәсем эшләргә яратам, бәләкәйдән башлап. Художественный мәктәп бетермәдем инде, ләкин шулай барыбер
resim yasav meni kiri taptı desem bular. Min miheydi yasay başladım. Onları akvagrimni ko'rib qolgach, akvagrim bilan qiziqsina boshladim. Shulay o'yinda onları shunday bir moda barliqqa kelib chiqdi desem, nikohga yovliqlar beylev, kelashlarni bezendiriu. Onları endi so'nggi vaqtda makiyaj yasav bilan shulay. Hozir endi bolalar ustida tug'an kunlarda ko'p, bayramlarda ko'p, Qurban bayramı, Roza bayramı, gel tortsuz o'tmay, tamdan neler yaratalar bolalar. Шуңа тортлар пешерергә дә яратам. Һәр кеше бәхетле булырга тели һәм шуңа омтылып яши, ләкин Уразбахтиннар үз бәхетләрен ислам дине нигезендә коралар. Бәхет минем өчен гаилә бердәм булуы, гаиләне бердәм булуы. Улым хәзер интернетта яши, без аны ялларны көтеп, сабырсызланып көтеп алабыз, каршы алабыз, шулай табыннар корабыз. Ул да безне сагына, икенче улыбыз да үсеп җитеп килә. Аннары кызыбыз китсә, менә шулай инде, шул иң бәхетле минутлар инде гаиләбез бергә җыелышкан минутлар минем өчен. Кунакхана безгә рәхим итегез. Студиябызда Чувашия татарларының Казандагы җәмгыяте рәисе Фәнис әфәнде Чабатов. Хәерле көн исәнмез. Хәерле көн. Җәмгыятьнең эшчәнлегендә ниндирәк яңалыклар, үзгәрешләр бар, шуннан башлыйгыз. Менә инде безнең бу якташлык җәмгыяте оешмасы инде 1 ел артык эшләп килә. Татарстаныбызда чаралар булып тора. Менә инде хәзерге алдагы зур чарабыз безнең концерт, очрашу кичәсе концерт программасында барачак. Biz инде монда үзебезнең райондаш, үзебезнең республикада туып, Татарстан җирлегендә яшәүче артистлардан оештырдык шушындый программа. И һәм дә инде үзебезнең булган якташларыбызны шушы чарага чакырып, очрашырга, фикерләшергә. Чувашиядә туып үскән танылган милләттәшләребезне дә барлап чыгыйк әле. Алар безнең әз түгел, бик күп, Аллага шөкер, шулар арасында безнең менә әйтик, Ркаил Зайдулла, Миназмовый Сафаров, Сулеймановлар гаиләсе, Җәүдәт абыйлар, Җәмил абыйлар, алар барса да, Сафиналар гаиләсе, Гөлнас Сафарова, мин тапшыруы белән. Тапшырулар. Шулай безнең яшьләребез менә әкрен генә аякка басып киләләр. Алар төрле өлкәләрдә, спорт өлкәсендә дә, укыту өлкәсендә дә, медицинада, җитәкчеләр арасында да әстүгел, Аллага шөкер, эшләп киләләр. Фәнис әфәнде, менә сезнең оешма Чувашиядан монда Казанга килеп төпләнгән милләттәшләребез белән генә эш алып барамы? Ягъни алар монда үз Казаннарында гына кайнылармы? Әллә инде сез туган яклар белән элемтәдә торып, андан инде чаралар оештыру белән дә мәшгульсезме? Без туган як белән бик зур элемтәдә, шул элемтә безнең бик нык Фәрит Абдулҗибадинов белән. Ул бит инде Чувашстанда татарлар оешмасы берләштерә. Менә алар белән без төрле чаралар уздырабыз, очрашулар алга таба китәлә. Зур программада алар монда килгән вакытта без алар белән бергә әйтик, менә безнең иң беренче булган чара булды бит, Корбан ашы уздырдык алар белән берлектә. Шул диния нәзарәте безнең белән берлектә. Аллага шөкер, алар белән берлектә без эшлибез. Аннары концерт программалары куйган вакытта алар белән үзебезнең менә якташыбыз Азат Абитовлар концертында да районнардан киләләр, республикадан киләләр. Гел берлектә, Аллага шөкер. И һәм дә инде без шулай ук үзебезнең якка менә быел эксперимент иттереп 19 елда Таһир Зәхрә спектаклен куйдык Фәтхи Бурнашның. Шушы спектакль белән без барлык мәктәпләрне йөреп чыктык. Чувашстандагы Комсомол районын, Батыр районын, Шымырша районнарын бөтен мәктәпләргә йөреп күрсәтеп чыктык балаларга. Чөнки ул да тумышы белән сезнең якташ. Безнең күрше авылдан 45-геннән, безнең Каштановлар, менә тоже шундый шәхесләр. Фәнис әфәнде, менә бу концерт очрашу, тиздән булачак концерт очрашуның максаты нәрсәдә? Максаты аның бер инде очрашу, фикерләшү, күрештерү бер-берсе белән. Безнең бит инде әйтеп китүем буенча олы яшьтәге шәхесләребез дә күп. Әйтик, олы яшьтәге шәхесләребез Ренат Абзалов,
Біздің бартан Каша бабай Зімдиханов, Шығырдан алынан анысы, башқалардан Қаштанов, Нәки бабай. Менә аларны яшьләргә күрсәтү, яшьләр белән очраштыру, ниндидер фикерләшү. Шул ук вакытта безнең менә бу чарада без файда икенче этажда күргәзмә оештырдык. Безнең менә Каша бабайыбыз, ул физик доцент булуга карамастан картиналар яза. Менә аның эшләрен шунда күрсәтәчәк Алла бирсә. Нинди кызыклы шәхесләр бар Чувашстанда. Һәм менә бу чаралар, шушы эшләр алар барысында инде бер тегермәнгә сукыя дип әйтергә мөмкин. Ул туган телебезне саклау мәдәниятен саклау. Тип инде бу туган телдә, татар телендә Аллага шөкер, бөтен чаралар безнең узачак. Тип максат шушы. Өлкәннәрнең яшьләргә тәҗрибәсен тапшыруда. Бик зур рәхмәт сезгә. Эшләрегездә уңышлар телибез. Күркәм сурәттә башкарып чыгарга насыйп булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле җәмәгать, хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Чувашстан татарларының Казандагы җәмгыять рәисе Фәнис әфәнде Шабатов булды. Әлегә бездә реклама чыгарылышы. Сәхнәләргә чыгып килә татар кызы. Бик тә чибәр, сөйкемле дә, сылу үзе, калфагы да бик килешле, сәйлән. Калфак туе бүген бездә бәйрәм белән. Бу еллар Әлфирә Низамованың Калфак туе дигән шигыреннән һәм Милли стиль сәхифәсендә дә бүген Калфак туе дияргә мөмкин. Шуннан да матур калфак кигән кызны очратсак, без инде һичшиксез менә бу татар кызы дип инанып куябыз. Бүгенге сәхифәдә шуннан да берничә төрле образ тәкъдим ителер һәм алар барысы да күркәм, килешле, затлы булыр. Калфак татар хатын-кызларыбызның аерылгысыз баш киеме. Еллар үтү белән аның формасы һәм бизәлеше үзгәрсә дә, асылы шул бер кала. Ул кызларыбызны бизәп торучы баш киеме. Аны театр концертларга барганда да, дуслар белән очрашуга, шулай ук эшкә барганда да киеп була. Ничек итепме модельләр Ләйсән Хаҗиева үз киңәшләрен бирә. Бүген минем калфак турында сөйләшкә килә. Чөнки калфак ул хәзерге вакытта иң актуаль һәм безнең хатын-кызлар арасында бик модага керде. Иң беренче калфак менә шушындый иде, ул бәйләгән иде һәм аның формасы узынча иде. Шулай ук иң беренче калфак ул тәнкәләр белән тегелеп куйган иде. Хатын-кыз барганда, хатын-кызны башта ишетәдер, соңыннан гына күрәдер инде. Соңыннан инде вакытлар үткән саен кыю кызлар барлыкка килә башлады. Алар калфакны башка төрле тукымадан тегә башладылар. Мәсәлән, әйтик, бархыттан. Менә шушындый һәм сигелгән иде ул алтын, көмеш җепләр белән сигеләдер. Һәм инде бисер, ниндидер башка матур ташлар тегеләдер. Гадәттә традицион калфаклар шигүләр белән бизәлә, шулай ук алтын һәм көмеш җепләр белән тегелә. Калфакның төрле формалары була, алар арасында хәзер иң таралганнары түбәтәйгә охшаган калфак. Хәзерге вакытта, менә 21 гасырда калфак түгел, ул түбәтәйгә әйләнде, әмма дә ләкин бик популяр булды хатын-кызлар арасында. Минем инде бүген күрсәтәсем килә, ничек менә шушы түбәтәйне төрле образларда кулланып була. Хәзер исә хатын-кызларыбыз үзләренең образларын еш кына үзгәртеп торырга ярата. Мәсәлән, иртән сез эш стилендә киенгән булсагыз, кичкә дусларыгыз белән очрашу өчен образыгызны берничә элемент белән үзгәртә аласыз. Иң беренче образның Алинәнең образын тәкъдим итәсем килә. Ул бүген театрга җыена. Менә шушы кичке күлмәк, ул татар милли орнамент белән сигелгән, кул белән сигелгән һәм инде аның башында түбәтәй, хатын-кызларның түбәтәе. Инде икенче яктан безнең манекен, аның дагы бик матур гына калфагы бар, әмма дә ләкин ул стилизация. Бу манекен дә бәлки театрга җыенадыр. Соңрак сорарбыз. Хәзер без Алинәне башка образда күрәбез. Башта минем фасон турында сөйлисем килә. Ул хәзерге вакытта иң актуаль, иң модага кергән ул итәк, бархат итәк һәм туры карандаш итәк. Соңыннан инде блузка, баска белән ясалган. Безнең татарча әйтсәк, ул бәби итәк. Һәм инде изү сымак ясалган аның аксессуар, ажур. Башында калфак. Алинә җыена бер тематик очрашуга. Нак туры килә торган образда ул хәзер.
Хәзер инде Алинаны бөтенләй башка образда күрәбез. Мәсәлән, әйтик, ул офиста эшли. Һәм инде эштән соң берәр кайда җыена. Аның өчен безнең калфак бар бүген. Ул безнең актуаль тема, образны туландырыр өчен безгә берничә аксессуар җитми. Мәсәлән, әйтик, белезек, Алина тот. Һәм инде бик матур татар стилендә уенса. Үзегезнең татар кызы булуыгызны онытмагыз. Киемнәрегезгә милли төсмерләр өстәп, зәвыклы, матур булыгыз. Манзара бүгенгә үз эшен төгәлли. Һәр барчагызга да исәнлек, саулык, йортыгызга тынычлык һәм муллык телибез. Алдагы ял көннәре күңелле һәм бәрәкәт белән үтсен, исән-имин булыйк.